В каждом доме, в частном доме, желательно вот иметь огнетушитель такого формата. Эмиль Янгулатов 30 жылдан артык Казан шетіндегі Северный бистәсендә шәхси йортта яши. Бу торак пунктта янгыннар еш булып торады. Хуҗа фикеренчә, һәр йортта уттан саклану чаралары булырга тиеш. Иң мөһиме тиешле таләпләрне үтәргә кирәк. Песок – основное средство пожаротушения. Хуҗалыкта огнетушитель, кым янгын чыгуны кисәтүче җайланмалар булу төп кагыйдә. Йорт эчендәге электр чыбыкларының төзеклеген карап торырга, кыска ялганыш булса тиз арада алыштырырга. Өйдәге мунчадагы мишләрнең теләсә кем ясаганын түгел, ә кибеттән иминлек таләпләренә туры килгәнен сатып алырга кирәк. Установлены соответствующим требованиям. Всегда мы рекомендуем. Кышка кергәндә йорттагы электр җиһазларын тикшереп чыгарга кирәк ди коткаручылар. Янгыннар нәкъ менә шушы чорда арта, чөнки өйләрне җылытырга дип үзләре ясаган төзек булмаган җайланмалар кушалар. Шул сәбәпле октябрьдән март аена кадәр янгыннар 34%-ка арта ди белгечләр. За первый октябрь, ноябрь, то... Әле кыш башлана гына нәтиҗә ясарга иртәрәк. Хәзер халык бу мәсьәләгә сакчыл карый. Ә узган ел кыш айларында гына 3000-гә якын янгын булган. 83 кешенең гомере өзелгән, 89 кеше төрле дәрәҗәдәге тән җәрәхәтләре алган. Узган 11 айда Татарстанда 4526 янгын очрагы теркәлгән, анда 107 кешенең гомере өзелгән. Коткаручылар әйтүенчә, сәбәп ут белән саксыз эш итү, электр җиһазларын дөрес кулланмау һәм янгын куркынычсызлыгы таләпләрен үтәмәүдә. Коткаручылар фикеренчә, менә шундый беренче карашка бик гади һәм кичкенә генә булып тоелган әлеге җайланма янгында кешеләрнең гомерен саклап калырга ярдәм итә. 2016 елдан бирле Татарстанда 130 меңнән артык йортка менә шундый җайланма урнаштырылган. Аның эшләү тәртибе бик гади. Йортлардагы түбәләргә беркетеп куела һәм инде бина эчендә ниндидер төтен сизелә башлый икән, ул шундый сызгырган тавыш белән менә шулай кычкыра башлый. Һәм инде мисал өчен төнлә йоклап яткан җирдә кеше шушы тавышны ишетеп уянып, чыгып качала һәм үзенең гомерен саклап кала дигән сүз. Мисал өчен 10 көнлек Яшел үзәндәге янгында шушы җайланма тавышын ишетеп күп фатирлы йорттан 26 кеше чыгарга өлгергән. Шуларның 8-е балалар. Күп очракта янгында өлкәннәр һәм балалар зыян күрә. Шуңа улларга игътибарлы булырга, сабыйларга кечкенәдән куркынычсызлык кагыйдәләрен аңлату мөһим ди коткаручылар. Әйтик, төтеннән өстәл астына яки шкафка качырга ярамый, урамга чыгарга кирәк. Ни в коем случае не запирать детей, значит, одних. Балаларны үзләрен генә бикләп өйдә калдырмасыннар иде. Бик куркыныч мисаллар бар. Әйтик, баланы әти-әнисе өйдә йозак белән бикләп калдырып, район үзәгенә киткән. Янгын чыга, бала гомере аяныч тәмамлана. Иминлекне көчәйтү максатыннан 2023 елның мартыннан Россия хөкүмәте карары нигезендә күп балалы гаиләләрдә һәм социаль яктан авыр тормыш хәлендәге кешеләр яшәгән йортларда янгын яки төтен чыгуны кисәтүче җайланмалар кую мәҗбүри булачак. Илдар Сафиуллин, Владимир Курьянов, Яңа гасыр каналы.